Минихана, быстрей! Ножки! Нефтяник спорт мәктәбенә Рөстәм Миниханов 4 ел элек килә. 8 яшлык малай ул вакытта тимер аякта шуа да белми. Хоккеист булу теләге үзенекен итә. 2 ай дигәндә команданың әйдәп баручы уенчысына әверелә ул. Хожу уже 4-й год, получается, очень нравится. Ну, после школы делаю уроки и сразу на тренировку бегу, когда время есть. Чисто случайно решили 8 лет отдать его в хоккей. Кызык өчен генә 8 яшендә хоккейга биреп караган идек. Ошатып йөри башлады. Гадәттә балаларны 4-5 яшьтән үк йөртәләр. Без тимер аякка бик соң бастык. Шулай да улым уңышларга ирешеп килә. Командада аңа айрым игътибар. 4 ел эчендә бер генә тапкыр да штрафлар алмаган. Кәсим начал работать с августа месяца. Мин аның белән әле август айыннан гына эшли башладым. Командада Рөстәм Миңнеханов барлыгын белгәч шок каттым. Президент дибез аңа. Тырыш егет. Молодец. Без исем фамилия белгәш бик удивились. Рөстәм бик яхшы товарищ. Без Берел, Анамблен, Унибас. Рөстәм 2010 елның язында Рөстәм Миниханов президент итеп сайлангач дөньяга килә. Аңа башка исем кушу турында уйламадык та ди әбисе. Исеме все равно ул ниндидер продвижение бирә кешегә. Какой мотивация, стимул ниндидер. Без менә шулай уйладык. И менә кечкенә генә бала ятып торганда мин инде алып кайттылар да и уйлап тордым. Эй бәбекәем, я говорю, кечкенәдән президент алып кайттык бит без дип. Везде, где он бывает, в школе, на тренировках. Мәктәптә булсынмы, тренировкалардамы, аның исеменә, фамилиясенә һәр вакыт игътибар итәләр. Бар да кечкенә президент дип дәшә инде. 5 ел элек президентка 60 яш тулганда Рөстәмгә 6 яш була. Ул чагында егет Кремльгә барып, Рөстәм Минихановны үзе кытлый. Рустамы нашли через органы ЗАГСа. Безне ЗАГС аша таптылар. Ул вакытта 6 яшлек бердән бер Рөстәм Миңнехановсыз диделәр. Кремльгә чакырга шок каттык инде. Безнең өчен ул зур дәрәҗә иде. Президент кебек Рөстәм дә Акбарс өчен җан ата, бер генә уены да калдырмый икән. Волейбол белән дә шөгыльләнә. Күптән түгел рәсем белән мауга башлаган. Яш блогер да әле. Рустам Нургалиевич, с юбилеем вас. Я очень горжусь, что я ношу такое же имя, как и вы, и фамилию. Я желаю вам огромного здоровья, остальное все будет. Исеменә күрә җисеме дип бик дөрес әйткәннәрдә Минихановлар гаиләсе. Президентның адашы булу сирәк очрый, шуңа да дәрәҗәне төшермәскә кирәк. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.